Хайырлы күн, хөрмәтле җәмәгать, саламатсызбы, хөрмәтле казак бауырларыбыз. Мин әле агач янында моторына төшергәнем. Менә монда никтер телефон әле әйтәле глюч итеп, шул китте дә ачуын китереп 12 минут төшергәнне, шул 12 минут бушка инде төшергән булды. Күренми бер нәрсә дә. Мен әйтәм, ул көйләнгән бит менә, ул якты булмаса, ул күрсәтергә тиеш. Бу алдыганда сүнеп нәрсәдер кыланам. Шулай дип мен токтатып койдым инде белмичә. Шуннан сөйләп киткән менә халыклар, ошо агачлар кебек, агачлар бер мизгелдә уянып, яз көнне, җәй көн уянып чәчәк атып, соңдан җиләк инде түгел, инде җимеш бирә мәсәлән. Халыклар да акыш көнне йоклый, шун кебек халыклар да бер мизгел йоклый. Ничектер үсеше юк. Әле мин Лев Гумилевны сүзен тиге шул язып барганда искә төшерә алмыйдырым. Баш ватып, инде хәзер шул ук искә төште. Бу сүз пассионарий дип атыйлар. Пассионарий. Безнең халкыбыз пассионар булды. Кайсы гасырларда пассионар. Соңдан кызганычка каршы менә шул безнең ханнар арасында ызгыш чыгып, алар күбесе бүтән якка шауып, анда хезмәт итеп, анда аларга яхшатлы булыйк дип ялагайланып, шуңа күрә халкыбызны ние язмышы куркыныч астында калды, аңладыгыз инде. Ул тарихны сөйләп тә тормыйм сезгә. Әйе, шундый мизгелләр була. Нинди вакыт булмасын, ул һәр чакта да без мәсәлән үз телебезне онытмаска тиеш, чыганакларны, кайдан без менә милли чишмәләребезне онытмаска тиеш. Ул сөйләп киткән мәсәлән. Бу инде кыска рәвешендә бирәм инде. Без Татарстанда елына 710 миллион тонн нефть җитештереп торсак та, чыгарып, шуңа барыбер безгә андый Мәскәүдән ул Хрущев чорында, Брежнев чорында андый игътибар булмады. Кызганычка каршы, шуңа инде күз алдында минем күз алдында инде шул менә безнең авылга мескен Татарстаннан килеп татарлар, Крашиннар, Кукмара һәм бүтән районнардан килеп безнең авылда урнаштылар. Бер землянка 2 гаилә авыр хәлдә яшәделәр. Инде уйлап торам, әгәр дә шушындай без инде бай кутырып торган булмадык, шуңа да карамастан алар нинди хәлдә яшәгән иде алар мәйтәм. Әгәр дә алар Татарстан туган ягын ташлап китергә риза булгач. Шул чакта мәсәлән Кавказдагы инде беләсез кино менә мәсәлән. Анда кайсы бер кино менә, ул инде төрки халык түгел, мусулман халык түгел ул. Аларны гел мактап күрсәтәләр, мазак, аларның хатта шәйләрендә аладырык менә дәрәҗәсе, сыйфаты югарырак булган Һиндстан шәйе һәм менә бу шәй сыйфаты аерылып торса да, хакы бере югары сорт, мәсәлән, югары сортмы? Әллә беренче сортмы? 48 тиен бер ашмаха, ягъни 50 грамм. Икенче сорт 38 торадыр. Һәм менә яңа елда саталар мандарин 3 сумга. Мин вакытында алда баручы киномеханик буларак мине Мәскәү өлкәсендә бер авылга, Тучково дигән санаторийга җибәргәннәр. Ишетеп алдым, менә шушы станциядә мәсәлән сатачаклар, бүген мандарин дип марокканский барсам, 1 сум 40 тиенгә сатып алдым шунда. Менә мандарин марокканский 1 сум 40 тиен. Бу аларның мандарин, апельсин гафу итегез, менә мин машиналар килә, аларны уйланып киттем дә. Апельсин 1 сум 40 тиен, аларның мандаринлары хәзер Абхазиядан килә.
Ул 3 сум мәсәлән. Аларны вакытында артык мактадылар, кинодан күрсәтеп тегеләй булай. Безнең халыкны бик күрсәтмәделәр, ничек ул менә сугыш вакытында СССР чорында, мәсәлән, СССР күләмендә ничә союздаш, мәсәлән, җөмһүриятләр 15, шуның безнең автономияле, шуңа карамастан 4нче урын Бөек Ватан сугышындагы батырлар санын карасак, безнең татар халкы 4нче урында дәүләттә. Ан турында бер кинолар төшердеме? Юк. Һәр чакта шуны искә төшерәм. Икенчедән, менә мин өйдән чыгу алдыннан уйлаган идем, теге безнең университетны тамамлаганда әле 2 ел Сталин чорында булган бит, съезд победитель дигән, яртысын юк иткән, бездә менә 1нче курста 9 кешеме югалды, 2нче курста 6 кеше укый алмадылар. Кайсы вакытта заводка китте, кайсы вакытта укый алмадылар, аларны төртеп чыгардылар. Шунда калганнары 5нче курста бер фотога төштек. Җиңүчеләрнең фотосы булды инде. Шунда карадым да искә төште, шунасын бер чит илдә чыккан социаль шилтәр бар. Рәсәй күләмендә тыелган, исемдә әйтеп тормыйм. Анда мәсәлән ул искә төште дә минем берне деканның урынбасары менә 2 елмы, 1 ел элекме дөнья калдырды. Шуны гел һәммәсе мактыйдыр, миңа каршы язадыр. Мин әйтәм, минем фикрим икенче, минем хәтерем икенче. Менә мине ул вакытында мәҗбүри бүтән милләт исемен алырга кушты. Мине авылда мәсәлән, мин урыс, украин, мордва һәм бүтән халыклар арасында тордым. Шуңа карамастан, мине мәктәптә берседә 2 исемнән тора. Татар, мусулман исеме, шул бер исемен кулланалар. Минем гаиләдә дә шулай кулланалар, һәм мәктәптә дә кулланалар. Шунда берсе дә әйтмидер, әйдә менә шушлай, шушы халыкның исемен кушыйк дип. Мин шуңа әзер булмадым, университетка килгәч, миңа 1нче курста җыелышта узгач шулай әйтә. Егетләргә, кызларга менә бик уңайсыз була, катлаулы. Сине исемеңне искә тотырга, әйдә бер уңай исем дип. Мин улап торам, менә хатта менә әйтәм бит. Без алман телен өйрәндек, инглиз телен өйрәндек. Нинди зур кисәк текстларны өйрәнәдерик, язмаларын шунда әйтеп бирәдерик. Һәм язучыларны чит илнең Британияда мәсәлән Джек Лондонмы мәсәлән, Франциядагы Анатоль Франц, Гюй де Мопассан, күп исемнәр, менә хәзер вакыт юк, мин килеп җиттем инде шуңа күрә. Алар яттан әйтәләр, минем исемемне имеш көн сайын мине күреп, аларга авыр икән. Шуңа күрә миңа кушты бер исем табырга. Шуны искә төштем, язган идем мин. Алар миңа каршы яратмыйча имеш язалар. Мин барыбер риза булмадым алар белән. Мин әйтәм, минем исемем булды, ник ул мине мәҗбүри икенче исем алырга кушты. Шулай дип мәсәлән. Һәр чакта да шул менә. Ул нигә безнең халык хакында ул вакытта нихәтлек, зур күләмдә нефт тапсак та, бөтен ватан бөек сугыш. Бөек ватан сугышында мәсәлән нитсә дә безнең халкыбыз данга ия булса да, барыбер безгә игътибар булмады кинода. Безнең халык турында сөйләп тормадылар. Шуңа күрә җәмәгать ул безнең халкыбызның ничек инде абруе дисә була, популярность дип әйтәләр, шундый булмады. Ул вакытта әле менә кеше базарга бара, ул шул кинода күрсәтәләр бит аларны. Төрлечә шул Кавказдагы дәүләтне, ятагы. Аларны кызыксынып, күлемсерәп карыйлар, популяр дип, милләт дип. Безне никтер мискин итеп, безне ничектер кайсылар ялып, үзен милләтен яшереп, хатта мин ана төстүбә, ягъни Солилецкта газетта бераз практикада булганда исемдә мин аны теге райкомда
анысы айтасын килә партияның коммунистик фиркасының саяси іші нешеге енді шул политик саясаты бір жағынан ол бик бәйләніп та болмайды. Теге единый общий советский народ деп тырышмаса енді. Шунда да түрлі милләт кішілері райкомда эшләдер. Шунда бірсі Федор Иванович Шамкаев деп ата бериләр. Метем инде Федор Иванович ол Фәритме Исламович. Федор Иванович деп атаганнар аны. Менә шулай буладыр. Менә шуңа күрә ул хатта мине дә редакциядә ул яман кеше булмады. Мордва кешесе башы мөхәррир. Ул да әле минем исемемне шул икенче тілдә язды инде. Тимерхан вакытын әйткән, үзеңнең исемеңне үзгәртсәң үзгәрт, мине исемемне тимә диде. Шуңа күрә бу мине баш мөхәррир язды исемемне инде бүтән милләт кешесе кебек, атаның исемен татарча калдырды инде. Шундай хәл булды. Без чөнки ул вакытта куркалар бераз, менә хәзер ул иркендә, хәзер фикер алышып яшәргә була милли тема буенча. Ул вакытта ничектер тыялар, тырышалар шул теге генераль юнәлеш бар, единый общий советский народ дип. Шуңа күрә тырышалар безне күнектерергә шундый нәрсәгә, сәясәткә. Шуңа күрә шундый хәл булды җәмәгать. Хәзер инде менә бер уйласаң, бер пассионарий элек әгәр дә безнең халкыбыз 1000 шишмәдән торса, хәзер бер дистәләр шишмә, рухи шишмә бәреп тора. Аллага шөкер, ул теге гасырлар дип атарга була җирне. Шуннан урысча остайтырым, сквозь толщу веков дип, татарча мен инде менә хәзер килеп җиттем. Белмим нәрсә дип әйтергә шул. Мәсәлән, хәзер бераз уянып тора халкыбыз, Аллага шөкер. Уянды, милли рухы уянды. Шул безгә мәсәлән хәзер килешми элеккегечә ата-бабаларыбыздан калган рухи байлыкны, ата-бабаларыбыздан калган гырык-гадәтләргә ни шундый ваимсыз булып, аларны ничек инде шутламаска да, аларга игътибар итмәсәк, бу бик зур хата була. Чөнки ата-бабалар гасырлар дәврендә bundan булган нинди авырлык булмасын, шуңа карамастан тырышканнар саклап килергә аны. Без хәзер инде безгә ирек бер уйласаң, бер ягынан ирек. Кеше инде күкрәк сугып тормый инде. Шунда да менә мин кичә мәсәлән караган инде таганда бер кара чәчле татар артист бар. День радио дигән комедия, анда хатта ул татарча әнисе белән тырыша сөйләшергә, нәрсә хурлама мине әнкәй дип, нәрсә дип җырлаган була. Шулай күрсәтәләр дә бераз безнең халыкка игътибар итәләр. Минем бер мәрхүм абыйм әйткән, бер туган. Аллага шөкер, хәзер ичмасам татарны кинода күрсәтә башладылар дип. Элек әйтәм бит, 4нче урын СССР күләмендә, шунда ничә халыклар арасында 180 милләт шунда арасында 4нче урында без, шунда да безнең халыкны игътибарсыз калдыралар киноларда. Гел күрсәтсәләр, я шул теге украин кешесен, я бер грузинны, я кемне күрсәтәләр. Безне анда-санда тиксирәк казакны халкын күрсәтәләр. Безне халкыбызны шул игътибарсыз калдыралар. Кино сәнгатендә. Хәзер Аллага шөкер инде үзгәрде мөнәсәбәтләр, шуңа күрә үзеңне мин татар дисәң дә беләләр, чөнки дөньяда таралган теге универсиада узган шәһәре мәсәлән, киләләр чит илдә, хатта мин китеп барганда Испаниядән бер ханым сөйләшеп киттек. Ул бездә ди менә Испаниядә бик инфляция көчле ди, кризис ди, сез заманда яхшы яшисез дип шулай сокланып китте. Төрле дөньяның төбәкләреннән киләләр, төрле милләт вәкилләре,
милләт вәкилендә төрк телендә депутат әйтәләр. Ну бу милләт кешеләре инде. Әйе, төрле затлар. Затлар, казакча азаматмы, граждане, шулай дип уйлыйм инде. Шуңа күрә инде безгә игътибар итә башладылар, хатта Аллага шөкер, хатта безнең Татарстан вәкиләте дип атарга була инде. Австралиядә, хатта Франциядә, төрле җирдә бар, хатта төрле илләрдә, Россиянең төрле төбәкләрендә, мәсәлән, алыгыз Екатеринбург шәһәрен һәм Азербайҗан дәүләтендә, Башкортстан җумһуриятендә, анда да минем танышым, мәсәлән, яхшы танышым Татарстаннан, тагы һәм бүтән төбәкләрдә безнең Татарстан вәкилиятеме бар хәзер. Әле булмыйдыр, Татарстанның тормышын күрсәтмиләр. Әле мин туган якка кайтканда мин кайсы вакытта менә әйтәсем килә, җәмәгать. Әгәр дә сезгә берсе көнләшеп әйтсә, ул урыс телендә әйткәне сез игътибар итмәгез, чөнки кайсы вакытта мин ничә тапкыр тикшереп карадым, урыс кешесе кайсы вакытта алай көнләшеп әйтми. Чөнки аларга булай да игътибар күп. Менә бүтән халыклар, менә мәсәлән мин туган ягымда Белорус ханымы менә татарга игътибарлык күпне күреп, шул көнләшеп яратмыйдыр. Монда мәсәлән мордва кешесе, я чуваш кешесе ишетәсең, соңдан белеп аласың. Без уйлыйбыз, урыс кешесе безгә каршы шулай иде. Юк икән алар. Шуңа күрә алар бераз көнләшеп куялар. Аларга игътибар юк бит анда. Әйе, мин аны бит вакытында сөйләдем, тагы кабатлап кыска гына әйтәсем килә. Депутат чагымда телләр канунын тормышка ашыру комиссиясында катнаштым, депутат комиссиясында һәм мэрия комиссиясында. Һәм шунда кибетләрдә төрлечә кергәндә сорыйдыр, ник сез ике телдә язмагансыз, алар миңа милләтче дип бәйләнәләр, милләтче дип. Соңда мин тикшерә башласам, алар шундый я мордва, я чуваш, я бүтән бер халыкның кешесе булып чыга. Менә күрдегезме ничек алар? Шуңа күрә инде әйтеп булмый, менә шушы халык безгә каршы дип. Ул кайсы вакытта әле яклап та торалар. Кайсы вакытта менә үзебезнең татар кешесе белми туган телен һәм горурлана никтер. Кайсылары бүтән милләт кешесе, я урыс арасыннан, я бүтән милләт кешесе, ала да татарча сөйләшә. Менә ничек карарга мондый менә күренешкә? Белмим менә. Аны белмим, кызганычка каршы. Шуны әйтәсе килә. Хәзер мөмкинлек ачылды. Элек кысылып торган халкыбыз төрле гасырларда төрле кысып, инде мөмкинлектән мәхрүм итеп, төрлечә патшалар кыскан. Шуна карамастан безнең бабаларыбыз, ата-бабаларыбыз алар ничектер тырышканнар укытырга татарны, истилен онытмасыннар дип. Хәзер инде андый куркыныч юк, шуңа күрә шуңа карамастан телебезне онытып яталар, сөйләшмиләр. Әле теге Илшат Аминов бар, телевидениедә Казанда алып бара сөйләгән бит. Менә шундый хәрәкәт булса 45 елдан соң безнең татар теле юкка чыгачак дип әйтеп ята, менә кайгырып. Бездә ул менә монда, мәсәлән, базарда сәүдәгәрләр белән сөйләшә, ул тамакны туйдырамы ди? Юк, аны әйтмиләр. Акча китерәме? Акча китерәме дип. Шуны аптырыйм мин. Акча китерәме дип. Иң беренче менә нинди мотор машина тюнинг ясаганнар. Ни, акча китерәме дип башка торалар менә. Ник татар халкы шул менә безнең ни хәтле сәүдәгәрләр дөнья Россия күләмендә танылган, мәсәлән, ул Хусаиновлар, ул Агафуровлар, бер туганнар, әллә кемнәр, һәм бүтән, алар ничә мәчетләр төзгәннәр, хатта православныйларга ярдәм иткәннәр, ширкәүләрдә төзергә ярдәм иткәннәр. Аларның исемләре калган. Кем менә акча китерәме дип торган, аларны инде урысча әйттерим, яхшы гына преданный забвению дип. Шуңа күрә әйтәсе килә. Яхшы эшләгән безнең милләт кешеләре, алар халыкның хәтерендә кала. Гасырлар узса да аларны искә алалар, мактыйлар.
Менә кем үзенең теге безне казак арасында әйтәләр, корсагын уйлый, ишен менә шул теге тамагын туйдырга шуны гына уйлый. Я рәхәтләнеп яшим дип, халкы мәнфәгатен нитми, якламый, халкы хакында уйламый. Аларны онталар. Алар шул бүген ишен тутырып ашап, менә мин мондай эш белән кулланмыйм, чөнки ул тамак туйдырмый, акча китермей дип, шулай шуны фикер белән яши. Баш тарта. Үзе тамырын онтып тора. Аны инде бу бик киң тема. Мин аны соңыннан дәвам да итермен. Бәлки синең ваемсыз калмасагыз, кызыксынсагыз, бәлки дәвам итермен. Ул бик тирән шундый тема. Хәзер инде мин аны ачык сөйләп тормыйм. Соңыннан бәлки Алла бирсә сөйләрмен. Менә шуның белән тамамлыйсым килә, җәмәгать. Исән сау торыгыз. Туган ана кебек безнең туган телебез. Шунларга һәр чакта да шуның кадерен белеп яшәргә кирәк. Шин татар булдык. Безнең ата-бабаларыбыз гасырлар дәврендә халкыбызны уятка калдырмаганнар, бүтән халыклар арасында аларның телендә сөйләшеп, аларны хөрмәт итеп, һәм үзен халкының гырыф-гадәтләрен саклап, телен саклап яшәгәннәр. Шундый булырга тиеш безнең халкыбыз киләчәктә дә. Беркайчан да яман язмаганнар, менә татар халкы шундый милләтче, аларны юк, аларны искә алганнар, һәм Оренбургда да менә Дом Советов дигән анда шартлатканнар, нигезендә ташны җимерә алмаганнар, чөнки Хусаинов берсе килеп шул сәүдәгәр әйткән, мин нигезен үзем алам дип. Шунда собор дип әйтәләр бит, төзгәннәр. Большевиклар 30-нчы елнымы, 27-нче елда шалтырткан, нигезе бернәрсә булмаган, чөнки ул йомырка теге сарысы белән ясаган аны. Шуңа күрә менә безнең нигезебездә җәмәгать шундый йомыркадан ясалган таш йортларның нигезе кебек безнең халкыбыз аңында сакланырга тиеш. Үзебезнең милләтебезне сөю, мәсәлән, тарихыбызны белү һәм ата-бабаларыбызның эшләрен искә алу һәм сөю, аларга нәрсә урыс әйтә бит, бит достойными дип, лайыклы булырга тиеш шунага без. Исән сау торыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.